Алай деймәгез, дөнья бул. Дөнья булгач төрле хәлләр була. Без дә менә шушылай Гарифуллабыз егыз белән шушы чишмә буенда тоя сарбыз дип вәгъдәләр бириште. Без тоя сизе көнне каһәр суккан сугыш чыкты. Бар канатларыбызны кайырды. Менә бу сылу кызыкай, авылыбыз халкына мәгърифәт нуры таратучы. Белмәгән нәрсәсе, укымаган китабы юк. Чөнки ул безнең китапханәче. Дөресрәге менә булар икесе безнең авылның Мәҗнүн менән Ләйләсе. Беренче класстан бирле йөриләр алышсылу, һаман өйләнеш алмыйлар. Улаганы юк, Аллаһка шөкер. Ашу китереп утырмайды син дә гайнәбей. Не? 80 яшьлек карчыкны кем урласын? Сине түгел, безне дә урламыйлар бит инде хәзер. Анда калмады. Әйдәгез. Яшьләр өчен күп итеп бала тапсыннар. Konuştuk. Мәхәббәтләре менә шушы чишмә шикелле саф булсын. Çıltırap dursun. Әйдәгез, яшьләр өчен. Җәмил. Миңа нишләргә хәзер? Нишләргә? Яшәргә?